Бүген район мәдәният йорты каршындагы мәйданда авыл хуҗалыгы ярминкәсе дә узды. Ярминкәгә терлек һәм кош ите, балык һәм бал сатучылар күпләп килгән иде. Крестьян фермер хуҗалыклары һәм шәхси эшмәкәрләр барлыгы 6 ноктада каз һәм күркә ите, 7 ноктада эре терлек, 4 ноктада балык һәм 5 ноктада бал белән сату иттеләр. Ярминкәгә килгән райондашларыбыз ит һәм балыкны бик теләп алдылар. Шулай ук төрле җимешләр, колбаса эшләнмәләре сатучылар янында да күпләп сатып алучылар җыелды. İt günü olduk. Kirek indi. Kirek. Gül bulup dursun diyor. Otna sayın. Yaşırısız mısın yarminkelerge? Bulganda barabız indi bulup alganda yok jüri alganda hazır kortaydık da bitinde. Tavış birüge tozu kildik. Tavış birdik. Bu indi bik tozu oңай vakıga деп ойлаймын мен. Faydası bulur деп ойлаймын. Indi yarminkelerge kilsek çıgabız. Şulay bik boy bula yarminkeler, itler de kirekli tovarlar da var, temnevirler bik көп. Suyunuşu anın şunda, susu özgərişlərini müslimni motorlauda bütün müslim halk katnaşı. Bala çağadan başlap, buna bizim köp ülkenlerge kadar. Her kimnin özellikle bu qaşanın kadri de zor. Motorluğuna beye veriyor da köngüllü. Hem tağın bir köngüllüsü var. Kim gine kilse de, kim gine şehirlerden, avullardan kilse de bizge her vakit eyteler şehirigiz bigrek motor deyip. Oğulunuz demiler, şehirigiz deyler. Ярминкә инде ул минем тормышымда бик зур урын алып тора. Ул инде иң беренче чиратта аралашу чарасы, күрешү, хәзер бит инде кеше үз-үзенә бикләнгән заманда аралашу җитми кешегә менә бик рәхәт, кешене күрәсең, тормышны аңлыйсың, сөйләшү бик кирәк. Һәм кешенең ничек дип әйтәм, фикер һәрвакыт яхшы, алга өметле. Шуннан да ярминкә мәйданы аралашу, күрешү өчен җыелган мәйдан. Узган ярминкәдә дә күпләр үз танышларын чираттылар. Кемнәрдер мәйданга таш бирергә барганда кагылса, кемдер инде таш биреп чыккач ярминкәгә килде. Һәрбер сүзенә кирәк товарны сатып алды. Атна саен үткәрелүенә карамастан, райондашларыбыз бу ярминкәдә дә бик теләп катнаштылар. Фәридә Ганкинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе.